Hayırlı irte deyip öndəşəбез һәм kimler bizning bilan irtəngi 6da ук biz hozir нәрсә турында сөйләшәчәгебезне алар беләләр. Kimler яңа килеп кушылган, аларга аңлатып бетерә кирәк. Нәрсә турында biz hozir сөйләшәчәкбез 4-нче сәгатьтә. Sen beni korkutasın. İller кабаланма. Тыныч кына ипләп кенә аңлатыйк әле безнең радио тыңлаучыларыбызга. Без сабан туйлар хакында түгел, ә менә нәкъ көрәш хакында сөйләшергә уйладык. Saban toyunun tüp kurke bulgan milli kıraş. Kıraş meydanı, kıraş kileme. Hem şul kilemde kimler çıkış yasay. Милләтебезнең йөзе кашы. Көрәш. Бу инде һәр сабан туйда, авыл җирлеге булсынмы, районмы, республика күләм сабан туйлар булсынмы, авыл сабан туйлары, Россия күләм сабан туйлар булсынмы, анда көрәшкә аерым игътибар. Тик менә Kıraşke ayrım karaş. аерым караш булса да, кайвакыт шул һаман берүкләр көрәшенә кайтып кала дигәннәр дә була. Әйе, дұрысын әйткәндә бу күренеш туйдырды җәмәгать. Кайсы авылга барсаң да, районга барсаң да, анда инде теге җирле менә сабан туй кем өчен оештырыла ул? Сабан туй нинди бәйрәм ул гомумән? Ул халык бәйрәме, ул гомумән кыр батырлары бәйрәме. Менә кыр эшләре тәмамлангач, бергә җыелып бәйрәм итә торган мәҗлес дип әйтик. Шулай бит инде? Бәйрәм. Бәйрәм. Һәм бәйрәм итә торган бәйрәм дип әйтә алмыйм бит инде мин. Ярар, Рөстәм, дәвам ит. Шара. Әйе. Һәм менә шу авыл җирлегендәге менә шу бәйрәмгә катыш кешеләр түгел, читтән килгән гастролерлар көрәшәләр. Бигрәк тә төп бүләк машина булса. Әйе. Менә шул йөрәкне әрнетә дә инде. Җирле халык, җирле көрәшчеләр карап калалар кырыйдан гына.